Дуслар, туганнар, кунаклар. Менә бүген икеләтә бәйрәм. Без бүген көндүз җырчы Җәкәүнең ишек алдында ду китереп май чаптык. Менә кич Елена Михайловнаның юбилей кичәсенә җыелдык. Минем поручением бар Республика Керәшен оешмасы исеменнән һәм аның җитәкчесе Иван Михайлович Егоров исеменнән бүген Елена Михайловнаны шушы зур юбилее белән котларга. Һәм инде әйтәсем килә, талантлы кеше, ул һәр яклап та талантлы була. Менә бу Елена Михайловна турында без аны әле моңа кадәр җырчы буларак, музыкант буларак белә идек. Күптән түгел генә без аны Григорий Кияүләре плюста драма артисткасы буларак ачтык. Һәм инде тагын аннан соң ул безне шаккатырып, безнең шагыйрә икәнен күрсәтте. Аның китабы чыкты. Ә бүген джаз артисткасы икәнен күрсәтте. Менә мин уйлыйм, әле 55 яшь ул, Елена Михайловна, точно әйтәм. Мин сиңа олорак әйме? Ул зур яшь түгел. Пүчтәк. Әйе. Шуңа күрә мин аңа үзен тагын ачып безне шаккатыруын, сокландыруын телим. Бәлки ул әллә кемнәр, без аны бәлки белеп бетермибездер. Ул менә ел сайын ачыла бара. Шуңа күрә менә сез матур, сез сокландыргыч, сез талант. Алга таба да шулай безне шатландырып, куандырып, узак еллар яшәгез, иҗат итегез. Һәм инде менә Керәшеннәр исеменнән әйткәндә, Елена Михайловна безнең 30 елдан артык Керәшен оешмасында ул иң башында торган кешеләрнең берсе, ул преданный дип әйтәм, русча булды инде. Шуңа күрә алга таба да менә шундый преданный булып, чын Керәшен булып, халыкка хезмәт итегез. Зур уңышлар сезгә.